Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдә машиналар саны елдан-ел арта бара, парковкалар саны җитми. Проблеманы ничек хәл итәргә була сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Тора коммуналь хезмәтләр өчен яңа елдан күпме түләячәкбез? Чаллыда тарифлар расланды. Балкыш балалар бакчасы 1 миллион сумлык грантка ия булды. Отыш балалар һәм ата-аналар өчен нинди мөмкинлекләр ача? Чаллыда парковка урыннары җитмәү проблемасы елдан-ел кискенләшә бара. Машиналар һәр кайда, алар тротуарларда да, газоннарда да. Тиеш булмаган урыннарда калдырылган автомобильләр ашыгыч ярдәм, янгын сүндерү машиналарына да кымаучаулый. Алар аркасында инвалид коляскаларына йөрергә мәҗбүр шәһәрдәшләр дә, яшь балалы әниләр дә интегә. Проблеманы ничек хәл итеп булам? Сорауга җавапны хәбәрчебез Ләйсән Ханова эзләде. Менә мондый картинаны һәр ишек алдында күзәтергә мөмкин. Иртән дә, көндез дә, кич тә машиналар белән тулган ишек аллары безнең шәһәрдә адым сайын. Автомобильләрен тиеш булмаган урыннарда калдыручыларны штрафлар куркытмый. Шәһәрдәшләр фикеренчә, проблеманы хәл итү зарурлыгы елдан-ел арта бара. Белмим, может, әзрәк зурайтырга, площадьларны, әзрәк планировкаларны үзгәртергә. Проблема бар, чынлап та аны хәл итәргә кирәк. А вот штрафовать надо вот эти, которые пусть здесь стоят, а вот на газонах ведь еще стоят сплошь и рядом. А здесь оно не работает, а тут оно вот 10 лет работало, мы ставили сюда. Сейчас вот это стали дневной, какой называется, двухэтажный вот ставят. Здесь строят, да? Да, а так он весь был, стоянка была платная. 59-нчы комплекста күп катлы түләүле паркинг төзү эшенә керешкәннәр. Шалда монда тәҗрибә булганы бар инде. Паркинг 59-04 адресы буенча булырга тиеш иде. Ул хәзер ташландык хәлдә. 12 ел элек үк бер машина кую урыны 250 мең сумда билгеләнгән иде. Ничәдә проект үзен акламады. Алга таба объектның нинди язмыш көтә? Бу соравыбызны без Дәүләт торак фондына юлладык. Әмнә кайбер яңа микрорайоннарда инде төзелешне башлаганда ук машина кую урыннары проблемасын хәл итү юнәлешендә эшлиләр. Әйтик, 64-нчы микрорайонда 300 урынлык паркинг бар. Мы в этом микрорайоне построили паркинг. Он будет на платной основе, эксплуатироваться он профинансирован инвестором. Инвестор не планирует его продавать, он планирует его просто сдавать в аренду. Шалда бүгенгә 182 мең автомобиль теркәлгән. Бу һәр 3нче кешедә бер машина дигән сүз. Аларның саны ел сайын 8-10 меңгә арта бара. Белгечләр исә кешеләр машина сатып алганда ук аны кая куючакларын уйларга тиеш дигән фикердә. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Торак өчен хезмәтләр кыйммәтләнми, әмма 2019 елдан коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түләргә туры киләчәк. Бәяләр якынча 1,7%-ка кыйммәтләнәчәк. Исегезгә төшерәм, торак өчен хезмәтләр исемлегендә гомум кулланыштагы урыннарны тәртиптә тоту, биналарның инженерлык системаларын һәм төзелеш конструкцияләрен төзекләндерү һәм башкалар. Ә инде коммуналь хезмәтләргә килгәндә, каты көнкүреш калдыкларын җыю һәм чыгару да 2019 елдан шушы графага керәчәк. Бу хезмәт изелерлек кыйммәтләнә. Кама аръягында бердәм тариф билгеләнде. Шәһәрдәшләр яңа елдан 1 кубометр өчен 439 сум түләргә туры киләчәк. Тарифларның чираттагы үзгәреше киләсе елның 1 июлендә булачак. Балкыш балалар бакчасы профессия ата-ана дип исемләнгән консультация үзәге үстерү өчен 1 миллион сумнан күбрәк грант отты. Бу инде учреждениянең әлеге юнәлештә икенче җиңүе. Әтиәниләр өчен консультация үзәге бакча базасында ачылган иде. Ул 3 яшькә кадәрге һәм бакчаларга йөрмәүче балаларны үстерүгә ярдәм максатын күздә тота. Грант нинди мөмкинлекләргә юл ача? Бу хакта Ләйсән Ханова сюжеты. Балкышта куанычлы көннәр. Балалары бакчаларга йөрмәүче ата-аналарга ярдәм максатыннан оештырылган консультация үзәген үстерү өчен откан грантка алынган җиһазлар кайта башлаган. Бүген даими рәвештә әлеге үзәккә нәниләре белән бергә 50дән артык әтияне йөри. Грант ярдәмендә алган дидактик материаллар, китаплар, уенчыкларны алар хәзер өйләренә дә алып китеп куллана алачак. Безнең консультация үзәгенә килеп шөгыльләнәләр икән, шулай ук шушы уенчыкларны, ошаган уенчыкларны алар үзләренең өйләренә алып кайтып китеп, әзме күләмдә уйнап алып килергә мөмкиннәр. Безнең детский городок дип аталган мәйданчыкта уйный алалар. Бүгенгә Чаллыда 3 яшьтән алып барлык балалар да бакчаларда урыннар белән тәэмин ителгән. Ясле төркемнәренә ихтыяҗ бар. 3 яшькә кадәрге нәниләр саны 18 мең тирәсе исәпләнә. Консультация үзәкләре күпмедер дәрәҗәдә проблеманы хәл итү юлында булып тора дигән фикердә ата-аналар. Хәзер менә грант тотканнар, китаплар, бик күп уенчыклар алганнар. Без моның өчен бик шатбыз. Балаларга күбрәк
заниматься итәргә. Бик әйбәт. Грант акчасына театр эшчәнлеге өчен реквизит та алганнар. Шул исәптән костюмнар да, аларны хезмәткәрләр дә, консультация үзәгенә йөрүче ата-аналар да, нәниләр дә куллана алачак. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Яңа ел теләкләрнең чынга ашу вакытын. Беренче стоматология поликлиникасы хезмәткәрләре Кыш бабай һәм Кар кызы белән бергәләп 13 яшьлек Павелга йөгерү өчен тренажер бүләк итте. Үсмер мөстәкыйль рәвештә йөри алмый, шуңа күрә яңа спорт җиһазы аны тернәкләндерүдә һичшиксез файдалы булырга тиеш. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Селезневлар гаиләсендә иртәннән үк бәйрәм кәефе. Аларда кунакта Кыш бабай, Кар кызы һәм беренче шәһәр стоматология поликлиникасы хезмәткәрләре. Павелның һәм аның сеңлесен якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән котларга килгәннәр. Балык күчтәнешләрдән тыш Павелга махсус бүләк әзерләгәннәр – спорт тренажеры. Беговая дорожка. Классно, здорово. Павелның сәламәтлеге белән бәйле проблемалар бар. Шулай да ул спорт тренажерларында шөгыльләнергә ярата. Подарок очень нужный. Вот, период реабилитации занимаемся в спортивном зале, а дома такой возможности пока не было. Беренче стоматология поликлиникасы сәламәтлеге шикле булган шәһәрдәшләргә даими ярдәм итеп тора. ДК энергетик Гөлзда Мухамметовна безгә бик рәхәтләнеп бирде артистларын. Без менә бүген килдек үзебезнең күчтәнәшебезне, үзебезнең подарокны бу гаиләгә җиткердек. Һәм мин бик шат. Бүген менә күңелем шуның хәтле шат. Менә ярдәм итәргәнем өчен. Әлеге бүләк Павелга күнегүләрне махсус заларда гына түгел, өйдә дә ясарга мөмкинлек бирәчәк. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу көннәрдә һәр тармак еллык эшчәнлегенә йомгак ясы, яңа елга максатлар билгели. Шәһәр мөхтәсибәте хәбәр итүенчә, быел мэрия янындагы күп еллар төзелмичә яткан Җәмигъ мәчетенең беренче каты салынды. Тагын бер яңа мәчет төзелә башлады. Ул беренче автомобиль юлында урнашкан Чаллы Яр мәчете. Бу көнгәчә алда 14 мәчет эшлим, аларда 2000-нән артык шәһәрдәшебез башлангыч дин белеме ала. Аллаһ насип итсә инде 2019 елга аяк басачакбыз. Инде гайз кардәшләрем, әлбәттә, ошбу елны инде исәнлек белән, иминлек белән каршы алып, инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә ил көннәребезгә иминлек бирсә иде, тынычлык бирсә иде, бәрәкәт бирсә иде, малларыбызга бәрәкәт бирсә иде. Һәм инде иң мөһиме, елларыбыз имин һәм тыныч булса иде. Яңа елга кадәр санаулы көннәр калып бара, бәйрәм өстәле аның төп ямнәреннән берсе санала. Табынны исә балык һәм балык ризыкларыннан башка күз алдына да китерү читен. Продукцияны ничек дөрес сайларга икәнен шәһәрдәшләргә Рыба Камчатки дип исемләнгән ярминкә күргәзмәдә әйттеләр. Сәүдә Экспо Кама үзәгендә гөрли. Камчатка балыгы ярминкә күргәзмәсендә ерак көнчыгыштан деликатесларның киң төрләре тәкъдим ителә. Продуктлар барысы да табигый рәвештә сыланган. Барлык балык һәм балык ризыклары югары сыйфатлы. Это чевыча, палтус, кижуч, белорыбица, осетрина, омуль, муксун и многое другое. Вы можете не переживать о сроках годности. Вся продукция холодного копчения хранится до 2 месяцев. Поэтому она будет радовать вас как главную новогоднюю ночь, так и на январских праздниках. Бәйрәм өстәлен һичшиксез кызыл икра бизәп торачак. Шәһәрдәшләр сел балыгын башка деликатесларны да бик теләп сатып ала. Рыба здесь хорошая. Таймень чевыча. Ну, икра чевыча. Без бу ярминкәләргә бик теләп йөрибез, көтеп алабыз. Мондагы балыкны бик яратып ашыйбыз бүтән гаиләбез белән дә. Ярминкә Экспо Кама үзәгендә 30 декабрьгәчә эшләячәк. Үзегезне һәм якыннарыгызны сөендерергә ашыгыз. Бу сезгә эшрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина. Быелга сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Спешите! Только с 27 по 30 декабря очень низкая цена. В магазине «Светофор» перед Бровицким мостом на Ломоносова колбаса докторская вареная 121,90 за килограмм. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория. Лови новую новогоднюю скидку каждый день в Эссенс с 27 по 28 декабря. Скидка 40% на сладкие новогодние подарки и сезонные сладости. Подарки из Эссен под каждой елочкой.